Хөрмәтле көн. Инде урманлы якларга килеп кергәннән һәм бу якларда күзегезгә чалынган, таныш булмаган телдә язылган илмә такталардан шамалагансыздыр. Без Морей иленә аяк бастык. Бу тапшырудан башлап, без инде алдагы берничә тапшыруларда сөйләячәкбез Морей илендә урнашкан татар авыллары тарихы турында һәм андагы милләттәшләребезнең яшәеше, аларның юлалары һәм аларның көнкүреше турында. Иң беренче чиратта без шушы тапшырудан инде юл тотабыз Бәрәңге районына. Бу тирәдәге менә Татарстанга Әтнә районына терәлеп торган шушы Бәрәңге, Марки районнары, алар элек-электән татар җирләре белән тыгыз элемтәдә булган районнар һәм аларда ярыйсы күп санда саф татар авыллары да сакланган. Без инде Әтнә районы җиреннән чыгып, менә Морей иленә аяк бастык та, иң беренче безгә очраган авыл, ул картадагыча һәм русча әйтеп әйтсәк, Шарунжа дип атала. Бу чиста Морей авылы һәм бик үзенчәлекле авыл. Үтеп китешле генә сезгә аның берничә урынын күрсәтеп узабыз, чөнки ул безнең тапшыруыбыз тематикасына туры килеп тора. Бу авылны инде берничә ел туристик үзәк буларак үстереп киләләр һәм ул инде теге бер авыл буларак кына түгел, тулы бер катламның дип әйтик инде, фин-угор халыкларының мәдәни мәркәзе буларак үстерелә. Бу инде менә бөтен Морейның тарихын, көнкүрешен шушы авылда килеп күрергә була. Әлегә без юлны Бәрәңгегә таба дәвам итәрбез, бу авылга күз генә салып китик. Хәерле юллар безгә. Шарунжа авылы Морей иленең иң борынгы Морей авыллары рәтенә керә. Морейча исеме Унчо. Татарлар Унчо дип йөртә. Унчоны татар авылларына терәлеп торса да, саф Морей авылы дип юкка басым ясап әйтмәдем. Бу үзенчәлекнең тарихи тамырлары бар. Унчо авылы үзе язма чыганакларда 1763 елдан гына искә алына башласа да, аның тирәсендәге җирләрдә 5-6 гасырлардан ук кеше яшәгәне билгеле. Әлеге мәгълүматны истә калдырыйк, алга таба ул безгә бу як тарихына төшенергә ярдәм итер. Әлегә Морей җирләренә тагын да эчкәрәк татар авылларына юл тотыйк. Инде Бәрәңге районына һәм аның үзәге булган Бәрәңге шәһәр тибындагы поселогына да аяк бастык. Ни өчен без нәкъ менә шушы җирләрдә татар эзләре һәм татар тарихы эзләп йөрибез соң? Менә шушы Бәрәңге тарихын гына алсак та, бу очракта инде мин нәкъ менә шушы урынны Бәрәңге авылын дип әйтик инде әйтәм. Аның тарихына гына күз салсак та, ул бик матур мисал булып тора. Бәрәңгегә 1552 елда нигез салынган дигән мәгълүмат бар. Рәсми чыганакларда 1552 елдан соң дип тә әйтелә. Ничек кенә булса да, бу инде нинди вакыйгаларга бәйле икәнлеген һәм Казаннан яулап алынган җирләрдән тынычрак, урманлырак якка, әле администрация, яңа хөкүмәт урнашып бетмәгән якларга татарларның бер өлешенең күченгән вакытында нигез салынган икәнлеге инде булай да аңлашыладыр дип уйлыйм. Икенчедән, бу җирләр электән инде Казан ханлыгы канаты астында булган җирләр, Морей җирләре булып торса да, Морейлар яшәсә дә күпчелек очракта инде. Шуңа да карамастан, әле Казан ханлыгы беткәннән соң, инде Казан губерниясе барлыкка килгәннән соң да 18нче гасыр ахыры, 19нчы гасыр башына кадәр шушы Бәрәңге җирләре алар Казан губерниясе һәм Казан өязенә карап торалар. Бары тик 19нчы гасырдан гына бу инде Вятка губерниясенә, Нократ губерниясенә кирип кала бу җирләр. Шул вакыттан башлана дип әйтсәк тә була инде аның Морей иле, булачак Морей иле территориясендәге тарихы. Инде өченчедән, бу Бәрәңге шәһәр тибындагы поселогы 1931 елда ук шушы Бәрәңге районының административ үзәге итеп билгеләнә, ләкин 1931 елда бу әле тулысы белән шушы район Татар районы дигән исем йөртә. 32нче елда инде ул исем үзгәртелә. Шул вакыттан китә инде Бәрәңге районы Парангинский район дигән исем, ләкин безнең монда килүебез бер дә юкка түгел. Татар белән Морей халкының дуслыгы, күршелеге 16нчы гасырда гына барлыкка килмәгән.
Идел буенда 6-7 гасырларда ук формалаша башлаган борынгы Мори кабиләләре 9 гасырда Идел буе Булгар дәүләтенә, 13 гасырда Алтын Урдага һәм шуннан соң гына Казан ханлыгы составына керәләр. Казан алынганнан соң да 1585 елларга кадәр барган Удмурт, Шуаш, Татар, Мориларның баш күтәрүләре тарихка Черемисские войны, Чирмеш сугышлары дип кирип калган. Шуңа да бу якта Морилар татарча, татарлар Мориша белеп, электән аралашып яшиләр. Бүгенге көнгә 50 авыл бар инде Бәрәңге районында. Шуларның 11-е татарныкы дип санасам була, Бәрәңгене керештереп инде район үзәген. Шул авылларда 47% татар тора. То есть районда 47% татар. Уже татар районы санасам була. Икенче урында Марилар инде, алар 42%, калганлары калган халыклар инде урыслар белән бергә. Элек 80 ел элек 22 авыл бар иде, татар авылы. Шуларның 11ләре инде, 7се юкка чыкты инде, 4се кушылды икенче авылларга. Юкка чыкты дигәне аның кешесе китеп биттеме аның? Кешеләре китеп бетте, ул Совет заманында барлыкка килгән авыллар инде. Элеккедән утырган урыннарда. Элеккедән утырган авыллар түгел, Совет заманында килгән. Элеккедән утырган авыллар бөтенесе калды инде. Ишетүегезчә, сөйләм үзенчәлекләреннән, тарихларыннан чыгып, Бәрәңге татарлары дигән бер төркемне дә аерып карарга мөмкин. Шартлы рәвештә генә әлбәттә. Хәзерге Бәрәңге районы үзе дә шушы саллы төркем сүзенә колак салып оештырыла да инде. Һәм аның Татар районы дигән исеме дә тик торганнан гына бирелми ул чорда. Шулай да сөйләмнәре бигрәк безнекенә охшамаган дип аеруча әдәби телләнеп утыручы тамашачылар булса, шуны белегез. Бу як безгә бөтен татар дөньясы авыз тутырып әйтә торган бер сүз бүләк иткән. Нинди сүз икәнен күптән чамалагансыздыр инде. Авылның исемен беренче Бәрәңге дип йөрткәннәр инде моны. Персидский фарси телендә булып чыга инде. Деревня святых. Изгеләр авылы булган инде. Шуннан әкренләп урыс ревизия ясаучылар Бәрәңгегә төшереп калдырганнар моны. Бәрәңге итеп килгәндә, андар Марша Парангасында кушылып киткәндә инде, Паранга булып калган инде бу. Парангинский район буенда Мариша варианты булып тора моның. Паранга. Бәрәңге дип татарлар әйтә. Иң беренче атамасы фарсы теленнән алынган. Ул ничәнче елларга карый менә ул Бәрәңгүй дигәне ансам? 1550 елларга инде шул вакытларга. Шул вакыттан да шулдан эләккән дип барабыз инде моны. Менә моның бит инде хәзер 1550 елларда татарда Бәрәңге дигән азык, Бәрәңге дигән культура булмагандыр дип тәгаен әйтә алабыз инде. Безнең ашый торган Бәрәңгегә бу кеше яшәгән Бәрәңгенең берәр төрле катышы бармалар, беренче бәйле микән? Бар. Бәрәңге безнең якка 1842 елны алып кайткан Файзулла Гафтиев дигән кеше Мазарбаш авылында яшәгән ул. Бу информацияны миңа Наил Абибариев бирде. Бик булган кеше ул, краевед, Мазарбаш авылында торып ята. Кечкенәдән язып барган ул элекке борынгы бабайлар сөйләгән ниләрне. Менә шул кеше алып кайтты, Файзулла Гафтиев, кешеләргә утыртырга ничек пешереп ашарга өйрәткәндә, халык нишли хәзер? Нинди исем кушырга? Яңгай бер, Гафти шалканы дип йөртә башлар. Элек бит шалкан гына ашаганнар. Гафти шалканы дип безнең якта йөрткәннәр моны, Бәрәңге базарында килеп, этнәләр килә башлагач, сатып ала башлагач, нәрсә кушырга монга Бәрәңге шалканы дип йөртә башлаганнар. Шуңа шалканы төшеп калган, Бәрәңгесе исеме калды инде. Бәрәңге татар теленә кирип киткән. Татар теленә кирип китте инде. Безнең Бәрәңге районында йөрисе юлларның күпчелек өлеше элеккеге трактка бәйле булып чыкты. Ул олы юлның исеме төрле чорларда үзгәреп тора, әмма чыганакларда иң еш очраганы Алат юлы, Уржум тракты. Староказанский коммерческий тракт яки шул трактның бер тармагы дип тә йөртәләр.
Казанны хәзерге Киров яклары белән тоташтыручы әлеге борынгы юл буенча бу җирләргә татарлар 16 гасырда да, 17-18 гасырларда чукындыру сәясәте көчәйгәндә дә, Пугачев баш күтәрүендә катнашкан өчен дә күченеп утыралар. Ә инде еллар бераз тынычлангач, 19 гасырда шушы ук олы юлга таянып, сәүдә эшенә дә кирип киткәннәр. Әдірек тегендерек кетсек, тағы 2 этажлы бір бина тұра инде. Анда Тушук абыйларынан, братья Хисматуллин абыйларынан нелері тұрған инде, туғанлар инде. Бұл Хисматуллин байларынан йортлары инде. Сату иткән инде кибетләре булган, менә анда подвалга керә торган урын бар, менә шунда кибет булгандыр инде аның. Бик зур нәрсә сатканнар инде, менә мануфактура. Казаннан апайтып сатканнар инде әйберләрне. Бу Казан тракты дип әйтәбез икән, бу товарларны Казаннан бу якка Казаннан ташыганлар, аха. Моннан соң каяда булса китә алмады. Моннан соң Вяткага киткән инде. Иржем, Вятка. Шунысы кызык. Бәрәңге тарихында башлыча бит инде без авыл тарихын өйрәнә башлаган вакытта, нинди генә тарихчы булмасын, ул шушы җирлек белән бәйле риваятларны да барлап чыга. Һәм бәрәңгегә кагылышлы күпчелек риваятлар, халык сөйләгән әкиятләр дип әйтим мен инде, алар архив документларында да үзләренең нигезләрен, дәлилләрен табып киләләр. Мәсәлән, Бәрәңге татар авылы электән ислам дине тотканнар биредә дип сөйләнә икән. Архив документларында моңа шулай ук дәлил бар. Мәсәлән, хөкүмәт тарафыннан расланган документка кергән мәчете 1771 елга карый. Бәрәңгенең аның беренче муллаларының да исемнәре билгеле. Берсенең исеме мәсәлән Ишмурат булганлыгы шулай ук теркәлгән, бу инде тарихчылар эзләп тапкан әйбер, моның белән инде бәхәсләшү мөмкин түгел. 1771 елга кадәр дә динсез яшәгән, мәчетсез торган дип әйтә алмыйбыз бу җирләрне. Инде үзегез беләсез, ул чорда кичкенә генә авыл өе булса да, мәчет ролен үтәгән, җәмәгать белән җыелып бер намазларны укыганнар, дин тоткан инде ул халык. Зур итеп, хәзерге шикелле матур итеп мәчет төзеп куярлык мөмкинлекләре булмаса да, яки рөхсәт булмаса да моңа. Икенчедән, инде бу дәлилләрнең без документка кагылмыйча да Бәрәңгегә килеп күрә алганы, ул менә шушы борынгы зират. Бу зиратка инде 1940 елдан кеше күмелми, бу иске зират дип әйтик инде моны. Ләкин ул койма белән әйләндереп алынган. Мондагы иң борынгы каберлекләр 1560 елга һәм 1570 елларга карый. Күрәсез, без монда инде Бәрәңге авылының ни кадәр борынгы булганлыгына да дәлил табабыз. Бу иске зиратның нинди зурлыкта икәнлеген шамалар өчен генә әйтеп узам. Менә бу койма периметр буенча әйләндереп алган койманың озынлыгы 700 метр тәшкил итә. Шулай итеп, бу төбәктә татарларның Казан ханлыгы чорыннан ук булганнары да, Казан алынгач берничә дулкын булып, яңадан шушы җирләргә тартылганнары да, һәм аларның биредә чит кешеләр булмаганлыгы да бәхәссез дип уйлыйм. Шулай да заманында урман шаулап утырган сазлыклы урыннарда җир мәсьәләсе бик кискен була. Ыгы-зыгы да булмый тормый. Шуңа күрә бүгенге көнгә кадәр биредә һәр авыл үз җирен, үз зиратын, үз нигезен бик яхшы хәтерли һәм кадерли. Менә әле карап китсәк, менә монда бер зиярат та бар инде. 2 кабер генә монда дип сөйләшәләр, Улыкыр халкы, алар безнең изгеләр ята дип әйтә инде монда. Кемдер әйтә, шул юлда баручылар үлгән инде монда, шуларны җирләгәннәр дип әйтәләр инде. Улыкырлар бик моны карап кына тотар бу зиyaratны. Коймаларыннан алыштырып куйдылар. Бик тырышып нитеп карап кына ятар инде, үзләренең ниләре дип саныйлар, изге кешеләре дип саныйлар инде. Үзләренең зиратлары алкыр инде, монда бүтән кеше күмелми инде. Ул изге кешеләр аларның авылында булмаган буга инде, читтән килгән булганнар инде. Борынгы әби бабайлар инде мазар башыннан, Куяннан, Купайдан килүчеләр менә бу зиyaratка кереп, дугалар укып чыкканнар инде. Бара алмаган кеше әйтеп бергә инде кереп, шунда кереп, безнең хәл өчен дуга кылып чык дип әйткәннәр инде изгеләргә дип инде. Бу бер авылга гына карамый инде, бу тирәләр белеп тора. Бу тирәләр белеп торганнар инде.
Олы Кыр авылына безне бер юлы 3 сәбәп алып килде. Аның иң беренчесе әлеге изгеләр каберлеге. Икенчесе шушы авыл янында элеккеге Уржум юлының күренеп торуы. Өченчесенә соңрак тукталырбыз. Олы Кыр нәкъ менә шукындырудан качып күченгән татарлар нигез салган авыл дип исәпләнә. Дөрестән дә, Олы Кыр документларда беренче тапкыр 1700 еллар уртасында күренә башлый. Бу дата Казанда татарлар Аксак Каратун дип йөрткән дәгъватчы Лука Канашевичның кырыс христианлаштыру сәясәте чорына туры килә. Бу юл буенча урнашкан татар авыллары бер Олы Кыр гына түгел әле. Тирәдә Куянда Табековлар бик бай сәүдәгәрләр булганнар инде. Мазар башында Никматзяновлар, Купа ягында, Путаш, Пучинкәсендә, Пучарада авыл сайын булган инде үзен берничә кеше эшмәкәр, сатучы. Иң күбесе бәрәңгедә булганнар инде алар. Анда урыслар да булган, татарлар да булган инде. Электән татар авылы булып килеп, урыслар да күчеп килгән бәрәңгегә. Шулай зурайып, торговый селога әйләнеп беткән инде ул бәрәңге. Бу ике авыл берсе Олы Кыр, берсе Усала була инде, әйме? Берсе Мари, берсе татар авылы. Алар бер-берсе белән кушылмаган, элек-электән үз урыннарында утыралар. Элек-электән үз урыннарында инде. Учула әзрәк Олы Кырга таба үскән. Олы Кыр үз урынында инде. Шулай ук. Кушылмыйлар булай. Олы Кырның Пучинкәсе бар инде елган теге ягында. Анда 1762 елдан бирле инде менә шул бер йорт инде, бер хуҗалык инде. Бүтән авыл елганың бу ягында тегесе бер. Шулай. Анда кем булганы билгелеме? Борынгы заманда тимерче булганды бит инде, тинер, шенер дип йөрткәннәр ул Пучинкәне шул тимергә сугу буенча чыккан буга инде исеме. Тинер, шенер дип. Олы юл, сәүдә юлы янында урнашу, Олы Кыр кебек авылларга тиз үсәргә ярдәм итә. 19 гасыр башында Олы Кырда 6 хуҗалык һәм 30лап кеше исәпләнсә, нибары 85 ел эчендә хуҗалыклар саны 41гә җитә. Халык саны 300гә якынлаша. 1869 елда ук авыл халкының 50лап ат, 70 баш мөгезле эретерлек, 89 сарык асраганы билгеле. Бу уртача һәр хуҗалыкта 2шәр ат, 3шәр сыер булган дигән сүз. Менә яман кызгыша исеме. Поле Кугунур. Поле урысча, поле. Кугу. Большое, марыша. Нур, поле опять. Поле, большое поле. Шулай була. Татарча Олы Кыр инде. Моның Мариша татарча исемнәре булуы шул Мари илендә урнашканга күрә генә маны. Монда бит инде Марилар булган дип әйтә алмыйсыз, бу Мари яшәгән дип әйтеп булмый торганда. Мин уйлаганча, монда Мари исемләре авылга шуңа кушканлар. Әзрәк налоглардан китергә, адмиралтействога кешеләр җыеп биргәннәр ич, приписывать итеп. Менә шул вакытны Марилар тора дип уйласыннар дип, татарлар Мари исемләре кушып, переписчиклар кирмәсеннәр дип, шуңа ятканнар бугай монда шулай итеп Мари исемләре кушып. Монда бит татар исеме бик әз авыллар. Юк дип санасанда була инде. Монда инде исеме Мари исеме дип буталарга ярамый, татар авылында булырга мөмкин. Да. Мариларны адмиралтействога кушмаганнар булып чыгамы инде, анда ишкә тартмаганнар булып чыгамы? Марилар христианство күчә башлаганнар. Шукындыра башлаганнар да алар риза булып кергәннәр. Крестились инде. Татар бит динен саклаган ул бик каты. Шу Марилар урынына кеше җитми башлагач, тагы татарларны итә башлаганнар инде. Уже имерче бит анда служилый татарлар булганнар. Андары уже ясашныйларында җыя башлаганнар. Менә шушы Олы Кыр авылында бүген Сабан туе. Дөресен әйтим, узган гасырның 60нчы елларыннан башлап бик тиз бушап барган, бүгенге көндә бөтенләй дә кичкенә генә булып калган Олы Кырның мәйданы тулар, бәйрәме булар дип уйламаган идем. Әмма халык җыелды. Аның белән бергә көне буе безне согалап йөргән давыл һәм яңгыр да бар көчен җыеп мәйданга ябырылды. Әмма мәйдан барыбер таралмады. Яңгырдан соң үскән гөмбәләр кебек халык ортагына барды. Арттырып әйтүем түгел,
Бу шын сабан туе. Монда йолдызлыгы күзеннән шәшрәп торган эстрада артистлары да, кәттә тамадалар да юк. Барысында үзләренчә, күңелдәгечә уздыралар. Әлеге җыйнак бәйрәмгә Бәрәңге районы башлыгы Әлфит Ибраевның килеп, аның элеккеге авыл җыеннарына иң якын торган сабан туйларының берсе икәнлеген әйтеп, халыкны котлавы да бу як татарларының бер-берсенә таянып яшәгәнен тагын бер кат раслый. Бик кызыклы бәйрәм бу. Дөрестлеге, гадилеге белән кызыклы. Менә мәйдан уртасында әлеге сабан туеның спонсоры һәм оештыручысы һәм алып баручысы Илгиз әфәнде йөгереп йөри. Аның янында Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Мары иле дәүләт телерадиокомпаниясендә бердән-бер татарча булган туган тел тапшыруын алып баручы Мәүлизә ханым. Олысы, кешесе шушы мәйданда мәш килеп күңел ачып калдылар. Безгә генә кабат юлга чыгарга туры килде. Бүгенге тапшыруны йомгаклау өчен шушыннан да матур урынны табып булыр иде микән. Ни дисәң дә, Мары урманы дип сөйләү һәркемнең дә колагына ятышлыдыр дип уйлыйм. Бу яктагы татар авылларының чыннан да үзенчәлекле тарихы бар һәм бу якның Мары иленең табигатының шулай ук үзенчә матурлыгы бар. Аны сүз белән генә аңлатып бетереп булмый. Безнең камераларыбыз ничек тә сезгә аны өлешчә булса да тапшыра алгандыр дигән өметтә калабыз. Бүгенге тапшыруыбыз дөрестән дә бу өстән генә шушы Бәрәңге районында булган татар авылларының берничәсе турында сөйләп узу булды. Бу инде кереш өлеше дип кабул итик моны. Ләкин әле шушы кыскача гына йөреп кенә чыгудан да бик күп күңелгә хуш килгән нәтиҗәләр ясарга була. Шушы менә Олыкыр авылындагы сабан туйны күреп уздык. Сабан туйның күрке бит инде аның көрәш, булай уйлап карасан, сабан туй батыры аңа тәкә тапшыру. Ләкин без аңа кадәр барып җитәргә уйламадык та, чөнки Олыкыр авылы сабан туйында менә шушы безнең тапшыруларга бик әйбәт нигез, бик әйбәт фикер булып ята торган бер ярыш бар иде. Мин моны бер кайда да күргәнем дә, ишеткәнем дә булмады. Ул нигез ташы күтәреп йөгерү. Уйлап карагыз, менә инде кичкенә генә авыл, бер урамнан гына торган авыл инде ул. Аннан инде күп кеше башка якларга, читләргә китеп тә беткән һәм алар барысы да шушында үзләренең туган нигезләренә, сабан туйларында, шушы матур җәй айларында күрешергә, очрашырга дип, туганнарын, кардәшләрен күрергә дип кайталар. Һәм менә шушы җыен, чын мәгънәсендә җыен вакытында мәйдан түрендә нигез ташы тора. Бу урысча әйткәндә спортивный снаряд кына түгел. Бу инде ярыш өчен генә куелган таш түгел. Менә шушы нигез ташы тирәсендә үзеңнең авылың, үзеңнең туган йортың һәм үзеңнең кардәшләрең, туганнарың тирәсендә әйләнә шушы якта яшәүче татарларның бердәмлеге дә, аларның бүгенге көнгә кадәр үзләренең авылларын беркем белән дә катыштырмыйча, тарихларын бөртекләп булса да җыеп яшәүләре дә. Һич шигем юк, без киләсе тапшыруларда булачак авылларда да нәкъ тә шундый бик матур һәм үрнәк итеп куярлык ядкәрләрне табачакбыз әле. Ә хәзергә менә шушы матур урмандагы усал черкиләр безне ашаганчы сезнең белән саубуллашырга ашыгабыз. Инде без дә үзебезнең туган нигезебезгә, туган ягыбызга юл тотыйк. Очрашканга кадәр.